Хайырлы кеш, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. Ихатасын инде йорты шундый, чүп үләненә битарафлар ос түгел. Петро үтсә дә, җәй үтмәде. Яңа усыда бәйрәмне гөрләттеләр. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар турында тулырак. Узган шимбәдә Яңа Усы авылында Петроуны бәйрәм иттеләр. Петроуны элек урып җыю алдыннан билгеләп үткәннәр. Бәйрәм мөһим чарага кадәр ял итү, табигатьне зурлау, шөкранә кылу кебек кабул ителгән. Бәйрәмнең тарихы ерак гасырларга барып тоташа. Петроул җир, табигать һәм чәчәк бәйрәме. Зур чарада район башлыгы Альберт Хужин да катнашты һәм бәйрәм кунакларына җылы теләкләрен җиткерде. Бик матур итеп оештырылган, инде бу авылдан чыккан оныклар дип әйтик, инде балалар, спонсорлар, ярдәм күрсәткәннәр, предпринимательләребез. Без инде шуның белән горурланабыз, нинди генә милләт булмасын, без хөрмәт белән карыйбыз. Бөтен төрле бәйрәмне бергә үткәрәбез. Менә монда да бөтен районнан татармы, урысмы, керәшенме, марыймы, бөтенесе җыелганнар, менә шул матур бәйрәмне бергәләп каршы алып узатырга. Быелгы Петро программасы аеруча үзенчәлекле итеп әзерләнгән иде. Бәйрәмне балалар коляскалар парады башлап җибәрде. Петро кунакларын Усыкай буйлар ансамбле җырчы Вадим Захаров сәламләде. Шундый матур көн инде менә кояшы да кыздыра. Елда безнең авылда шундый бәйрәм үткәрелә. Biz аны бик көтеп алабыз, бик әзерләнәбез инде. Бүген инде менә бәйрәмбез кунагы булып Вадим Захаров килде җырларга, аңа кушылып, җырлап, биеп, рәхәт итеп күңел ачты инде. Хатын-кызларыбыз инде юлларга туры китереп инде тақиялар, җыялар инде, төрле ярышларда катнашалар. Бик матур бәйрәм. Көн матур, кунаклар бик күп, бәйрәм бик күңелле бара. Оештыручыларга барысына да бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сәламәт булыйк, илләребез тыныч булсын. Петроуда 500-гә якын кеше катнашты. Бәйрәмдә бүләкләнүчеләр дә күп булды. Гаилә юбилярлары, яшь гаиләләр дә хөрмәтләнде. Темп оешмасының баш инженеры Фәнил Шәрифуллин да бәйрәмгә буш кул белән килмәгән иде. Халык сәламәтлеге сагында торган фельдшер Альберт Тимашевка үсеп килүче яшь буынга физик тәрбия биргән. Яңа Усы мәктәбенең физкультура укытучысы Алексей Митюшкинга бәйрәм кунагы исемле телевизорлар бүләк итте. Жыл сайында киләбез. Безнең бабушка монда туган. Әле аның өе һаманда исән. Саклыйлар, обшили. Монда зря күп туганнар безнең. Без Смеловый ягыннан. Петро бәйрәменә илек бер дә җөрмидер игәле. Менә узган ел килдем, бик ошады. Һәм менә бу елда инде Вадим Захаровның җырлары, аннан соң аларның уеннары шул хәтта төрле безнең дә кебек түгел. Төрле уеннар бик матур бара. Табигатьне олылау, аңа табыну, булганына шөкер итү, матурлыкка мәдхия җырлау, икмәкләрне җыеп алу алдыннан ял итү бәйрәме дә ул Петров. Яңа Усы авылында быел да бәйрәм гөрләп һәм шаулап узды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге көндә 100дән артык мөслим егете контракт төзеп хезмәт итә. Махсус хәрби операциядә 200дән артык егет катнаша. Аларның һәр кайсының гаиләләре район җитәкчелеге тарафыннан аерым игътибар үзәгендә. Җитәкчелек егетләрнең тормыш иптәшләрен, балаларын һәм әти-әниләрен һәр вакыт кайгыртып, хәлләрен белешеп яши. Район башлыгы шундый гаиләләрнең берсендә булды. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Милләтамак авылында яшәүче Нурия Низамова бүген үзенең 60 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Юбилярны тәбрикләргә авылдашлары, якыннары җыелган. Нурия ханымның тәбрикләргә район башлыгы Альберт Хужин да килде. Егетләребез өчен сау әйләнеп кайтсын. Инде монда мотор иттереп, әле бергәләп аның кайтуын бәйрәм итәргә ясын бергә. Шулай бит инде. Бик зур рәхмәт. Менә сезгә шундый бәләкәй генә ни кулыгызны кысыйм әле бер тапкыр. Нурия Низамова озак еллар район матбугат үзәгендә хезмәт куйды. Ул тырыш, һәр кушылган эшкә җаваплы караучы хезмәткәр булды. Бәйрәм көнендә Нурия ханым хезмәттәшләренең дә матур теләкләрен кабул итте. Нурия апа, сине ихлас көнендә шушындый матур юбилей белән тәбрик итәбез. Шуннан да бүгенге шушындый вазгыятлы тормышта сиңа иң мөһиме сабырлык, сәламәтлек, әле Менәвир абый белән тигез булып шушы матур дөньяларыгызда исән-сау булып, әле кызларыгызның, оныкларыгызның бәхетләрен күреп исән-сау яшәргә насип булсын. Бүгенге көндә Нурия ханымның улы махсус хәрби операциядә контракт нигезендә хезмәт итә. Райондашыбыз әти-әнисен үзенең матур хәбәрләре белән сөендереп тора. Минем улым
махсус хәрби операциядә контракт белән хезмәт итә. Аллага шөкер, хәбәргә чыгып тора, хәлләрне белеп тора. Безнең район җитәкчелеге дә безнең хәлебезне белеп һәрвакыт кайгыртып тора. Без аларга бик рәхмәтле. Бәйрәм уңаеннан бирелгән шәшәк букетлары белән бергә улының да котлауларын, сөенечле хәбәрләрен кабул итте Нурия ханым. Күкләребез аяз, илләребез тыныч булып, әле тагын күп юбилейларны улыгыз белән дә каршы алырга насыйп булсын сезгә. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Татарстан районнары буенча Бердәм Россия берләштерә автобус марафоны эшли башлады. 24 июль көнне әлеге марафон Мөслимгә дә килде. Районга килгән кунакларны район башлыгы Бердәм Россия сиясәт партиясының Мөслим җирле бүлеге секретаре Альберт Хуҗин каршы алды. Ул райондагы яшәеш, махсус хәрби операция чорында булган үзгәрешләр хакындагы фикерләрен җиткерде. Безнең волонтерлар, администрация, авыл халкы менә ул шулай ничектер туры килде. Без бөтенебез дә бер гаилә сыман эшлибез. Һәм инде 17 тапкыр безнең конвой, гуманитарный конвой балды, инде барды Лисичанскига да һәм инде махсус әйберләр белән безнең һәрбер солдатларыбызга барып йөрдек. Шулай ук без утыннар, печәннәр белән нинди сораулар була бит инде. Нинди сорау булса да һәрвакыт ярдәм итәргә тырышабыз. Без һәрберсен белән сөйләшеп, аралашып, белешеп торабыз. Бик әйбәт кенә мөнәсәбәтләрдә, бәйрәмнәрдә бергә алар эше белән, минем белән махсус очрашулар үткәреп торабыз. Шуңа күрә алардан да без күреп торабыз. Менә алар ул эшне күреп торалар һәм рәхмәтлеләр. Татарстан Казанышлар Республикасы әңгәмә очрашуын Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, журналистлар берлеге рәисе Илшат Әминов алып барды. Очрашуда 7нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советына кандидат Марат Бариев, 6нчы чакырылыш Дәүләт Советы депутаты Каил Зайдулла һәм 39нчы бер мандатлы Азнакай округы буенча депутатлыкка кандидат Алмаз Фәритов катнашты. Марат Бариев мондый очрашуларның халык белән тыгыз элемтә урнаштырырга ярдәм итүен билгеләп Депутатларны бит халык сайлый. Шуңа күрә ул халыкка да кирәк, һәм депутатларга да кирәк. Халыкның проблемаларын ишетергә, аларның тормышын әйбәтрәк белергә, төрле төбәкләрдәге шушы очрашуларда кешеләр үзләренең иң авыр, иң тирән проблемаларын күтәрә. Алар каядыр шиш алмаган проблемаларын бәлки алар булыша алырлар дип үзләренең шул проблемаларын күтәрәләр. Алмаз Фәритов районнарда халыкның тормыш конкурсын тагын да уңайлырак итү юнәлешендә нефть компанияларының уңышлы эшләвен билгеләп узды. Татнефть инде ул социально ориентированный компания безнең и социаль юнәлештә бик нык эш алып барыла Татнефть буенча, образование, укуга һәм населениенең яшәвешен, тормышын яхшылатуга күбрәк юнәлтелгән. Эшкә килү буенча яшьләр бик күп килә безнең Татнефткә, чөнки Татнефть тоже бик күп программалар эшли. Кемнәр яшьләр эшкә килсә, безнең анда аларның подъемныйлар бар һәм башка бик күп проектлар эшли. Очрашуда катнашучылар соңгы 5 елда Татарстанда һәм Мөслим районында башкарылган эшләр һәм Россия Федерациясы оборона министрлыгы белән контракт төзүче гражданнарга күрсәтелүче ярдәм чаралары хакында да сөйләштеләр. Халыкның сорауларына җавап бирделәр. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Шабылмаган үлән көз көне кырыгач янгын куркынышы тудыра. Оешма предприятие шәхси хуҗалыкларда бу мәсьәлә хәл ителгәнме? Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Халкыбызда шундый язылмаган кагыйдә бар, йорт эчендә кул җитмәгән эшләр булса да, ишек капка алдында барысы тәртиптә һәм пөхтә булырга тиеш. Чөнки бу инде синең әйләнә-тирәдәгеләргә булган мөнәсәбәтеңне чагылдыра. Йортка килеп тормасалар да, аның яныннан узып баручыларга ихатан көлеп торырга тиеш. Ләкин бу җәйдә биек булып чүп үләне үскән оешма предприятие шәхси хуҗалыкларда очраштыра. Күпләр капкаларын чабу чистарту турында уйлап җиткерми, ләкин андыйларга үрнәк итеп куярлык хуҗалыклар, оешмаларда әз түгел. Чынлап та соңгы елларда районыбыз бик нык матурлана, яшьләндерү үстендә эшлибез, чәчәкләр үстерәбез, шул ук вакытта яшь агачлар үстерәбез. Инде җәйге чорда әлбәттә матурлык күп хезмәт сорый, төрле оешма предприятиелар бар, ишек аллары бар, капка төпләре бар, шуңа күрә районыбызда бик күп халык чәчәк үстерә капка төбендә, оешма предприятиеләр чәчәкләр үстерә. Без инде рәхмәтлебез үзенең территориясын матур итеп карап торган хуҗалыкларга.
Быйыл пишен дә шулар белән бергә чүп үләннәрдә котырып үсте. Авыл җирлекләрендә капка төпләрен генә түгел, юл буйларын, тыкрыкларны, ташландык участокларны урман булып үскән чүп үләннәрдән арындыру бүгенге көн өчен актуаль мәсьәлә булып кала. Бүгінгі көндә дә әле шабылмаған ишек аллары, шабылмаған капка төпләре, шабылмаған оешма предприятие аллары да бар. Әлбәттә инде сорыйбыз оешма предприятие җитәкчеләреннән һәм инде шушы җирлектә яшәүче хуҗалыклардан үзләренең территорияларын тагы бер кат карап чыксыннар иде, моторласыннар иде. Мөслимебезнең моторлыгы һәрберебезгә дә кирәк. Җирлегебездә ял итү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Әлеге моторлыкны уңайлыкны тудыруга һәм аны саклауга һәркемнең зур өлеше керә. Күмәк тырышлык белән ирешелгән чисталыкның һәм моторлыкның кадерен белсәк, яшәгән җиребезне тәртиптә тотарга өйрәнсәк иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Җәйне һәркем көтеп ала. Бу чорга күпләр ялларында килергә тырыша. Райондашларыбыз ничек ял итә? Шушы сорау белән без аларның үзләренә мөрәҗәгать иттек. Җәй хозурлык чоры, кыска гына бу вакытның бар тәмен тоеп калырга, ялны да күбебез шушы ойларга туры китерергә тырыша. Мөслимләр җәйге ялны ничек үткәрергә җыена? Без инде җәйге ялны үзебез һәрберебез көтеп алабыз инде. Әле җәйге ялларны алырга әле без җитешмәдек. Шулай да инде җәйге ялда гаилә белән ял итәсе килә, кайдыр барасы килә, күңел нидер көтә. Алла бер сапайда барырга уйлар бар, барып чыкса инде барыбыз дип уйлыйбыз һәм бар кешегә дә яхшы яллар, җәйге матур яллар телибез. Җәйге ялларны бер кая бармадым. Мөслимемдә, авылыма кайтып, Яңа Сәгыйтькә кайтып, җирәкләр җыеп, бакчаларымда эшләп, бакчаларымда үземнең яшәшәләремне үстереп, карап, оныкларым белән шулай итеп үткәрдем җәй көннәремне, Аллага шөкер. Җәйге ялларга әле чыкмадым. Менә инде августта аенда ял итеп алырга дип ниятләп торам. Әлбәттә, ләкин минем өчен иң матур ял сүз дә үземнең туган ягымда, туган җиремдә. Ләкин инде берничә шәһәргә барып кайту теләгем бар. Инде насыйп булса, якын-тирә шәһәрләргә барып, андагы матур урыннарны, истәлекле, кунакчыл урыннарны карап кайту теләгем бар. Җәйге ялларда Мөслимдә генә булам, бер кайда бармыйм. Ишек алдында үзебезнең бакчабыз бар. Яшелчәләрне, үскән яшелчәләрне эшкәртеп, кышка әзерләп, шулар белән мәшгуль булырга планлаштырам. Җәйге ялларында көтеп алам, чөнки без аерым хуҗалык белән яшибез. Менә үзебезнең үстергән, яз көне үстергән ризыкларны, яшелчәләрне, алар хәзер бик матур итеп үстеләр, помидорлар кызара башлады. Менә аларны ашыйбыз рәхәтләнеп, гаилә белән, онук белән. Казанга барып кайттым, туганнарда булып кайттым. Җәй һәркемнең көтеп алган җылы, рәхәт ел фасылы. Җылы кояш нурларында назланып йөрер вакыт кына тиз уза. Ялда булганнарга күңелле һәм имин яллар теләп калабыз. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашып торам. Реклама блогыннан соң сезне безнең тапшыруларыбыз көтә.